Бөтендөнья татар конгрессы безнең менә 5 елга бер була торган Бөтендөнья татар конгрессының съезды узачак август аенда, икесеннән алтысына хәтле һәм шушы съезд кысаларына әзерлек форматында һәм инде менә безнең бөек шагыйребез татар халкының улы Габдулла Тукайның да менә юбилей чаралары булып узды. Шуның белән дә бәйләп башлап җибәргән идек без Тукайлы халык дигән проектны. Ул матур бер традициягә әверелеп, башта Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының артистлары белән башлап җибәргән идек. Хәзер инде менә сезнең белән бергә дә шушы проектны матур гына башкарып чыктык. Шуңа күрә менә иң беренче чиратта Ринат Зиннурович Закиров исеменнән зур рәхмәтләремне һәм сәламнәремне тапшырам. Айгөл Алмасовна, сезгә дә, чөнки беренче мөрәҗәгать итү белән сез дә, сезнең менә һәрбер хезмәткәрләрегез дә, урынбасарларыгыз, администраторларыгыз, артистларыгыз дәррәү кубып шушы менә проектны башлап җибәрделәр. Шуңа күрә инде менә шушы проектка бер нәтиҗә ясап, монда менә очрашырга булдык. Һәм шушы проектның нәтиҗәсе буларак без диск чыгарабыз. Без Тукайлы халык һәм шушы дискны без август аенда шушы Бөтендөнья татар конгрессының съезды кысаларында анда һәрбер килгән дөньядан, регионнардан, төбәкләрдән, чит илләрдән килгән милләттәшләребезгә бүләк итеп бирәчәкбез. Шуңа күрә сез дә һәм сезнең театрыгыз да тарихка кереп калды, калачак, Алла бирса. Минемчә, әле ул проект тагын да дәвамлы булыр. Ә инде менә шушы Яшьләр театрының артистлары белән юка гына түгел, инде менә тарихка килгән вакытта да, Тукай турында әйткән вакытта да һәрвакыт бәйләгән нәрсә сезнең репертуарыгыз да бик көчле. Мин дә шәхсән үзем бик яратам сезнең театрыгызны. Шуңа күрә менә бу бер формаль бер очрашу булмасын. Әйдәгез, сездә дә нинди тәэсирләр калдырды бу һәм шуңа күрә менә бер теге Чәй өстәле янында менә безнең бүген шулай ук Дөнья студиясе төшерә. Безнең үзебезнең 20 сәгать тәүлеккә чыгарыла торган тапшыруларыбыз бар. Бөтендөнья татар конгрессында менә өченче катта үзебезнең Дөнья студиясе эшләп килә, Халкым минем газетасы. Анда да менә бу очрашу үзенең тәэсирен калдырыр. Һәм менә әлбәттә менә шушы аерым бер язма буларак студиядә дә. Шуңа күрә менә безнең чакыруыбызның сәбәбе инде ул менә сезне тагын да бер рәхмәтләрне белдереп, сезне барлап, әле алга таба да безнең белән шушы проектларда катнашырсыз дигән өметтә калуыбыз. Э, шушы проектны безнең үзебезнең конгресс э, составында эшләп килүче, ул инде безнең аппаратта, Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитетында Бар мәгълүмати-аналитик идарә, аның җитәкчесе, безнең Халкым минем газетасының да баш мөхәррире, Дөнья студиясенең дә җитәкчесе һәм шушы идарәнең җитәкчесе Шәйхиева Гөлназ Фердинандовна. Менә ул Әлфия Туфановна Миннуллина, шулай ук безнең менә Мөнирә Хәлимовна Сәгыйдуллина һәм менә егетләребез Марсель Рәфис, менә аларның идарәләре бу проектны гына башлап җибәргәннәр иде. Һәм менә ул шундый дәррәү кубып, зурдан кубып шушы проектны башлап җибәрдек. Шуңа күрә мин Гөлназ Фердинандовна сезгә дә сүз тапшырасым килә. Менә сезнең белән бергә эшләгән шушы Тукайның Кисекбаш әсәре буенча куйган спектакльдә монда өч команда эшләде дип әйтәсем килә минем. Әйе бит, татар яшьләр театры, рус яшьләр театры ТЮЗ инде, аннан соң безнең Мирас ансамбле. Менә шундый бергәлектә тандемда эшләү шундый матур. Рәхмәт Ринатка, баш режиссерга. Теге бүген ул киләлмәде, авырып киткән. Шуңа күрә аңа да безнең рәхмәтләрне җиткерәсез. Без Ринатка мөрәҗәгать иткәлибез, ул һәрвакытта да безнең әйткән тәкъдимнәрне кабул итә. Һәрвакыт бергә эшлибез без аның белән. Чын күңелдән рәхмәт Ринатка да җиткерәсез. Шуңа күрә бергәләп эшләгәндә барысы да җиңелрәк. Әлбәттә инде, безнең әйтергә теләгән рәхмәт сүзләребез дә бар. Бурнышева Айгөл Алмасовна, без инде сезне Казан шәһәрендә мәдәният идарәсендә эшләгән вакытта да һәрвакыт Казан милли мәдәният үзәге дә һәм хәзер менә инде сезне шушы яңа вазыйфада да күрүебезгә бик шатбыз. Чыннан да сезнең эшчәнлегегез белән һәрвакыт бергә-бергә эшләргә язсын. Чөнки проектларыбыз алда, үзегезнең күренеп тора, күңелегез дә бик татар җанлы, милли җанлы. Шуңа күрә Айгөл Алмасовна әле алга таба да бергә матур гына эшләргә язсын. Рәхмәт. Рахматуллин Рөстәм Госман улы, Мирас ансамбле. Гөлназ Игнатовна да әйтте, болай да хәзер кайсы гына концертка карасак та, сездән башка үтми, минемчә. Рай филармониясе дип әйтикме, башка концертларны, татар дөньясында үзегезнең аерым урыныгыз бар, дәрәҗәгез бар. Шуңа күрә чын күңелдән котлыйбыз, рәхмәтләрне белдерәбез. Рәхмәт сезгә. Насибуллина Лира Зөфәр кызы. Күренеп тора. Куприянов Максим Владимирович. Кайсы вазифаны үтәде Максим безнең? Өлфәт ханым. Бәрмә уен Барсын да белмим. Сафин Руслан Владислав улы. Һәм истәлекле бүләкләре. Я бы хотела на что... Ну, первое, что хотелось бы сказать, конечно, поблагодарить за саму идею. И это пример того, как замечательная идея, такой очень интересный, очень нужный проект, когда объединяет, я бы сказала, творческие силы, театральную общественность Казани. Это очень важно и очень здорово. И здесь, наверное, трудности не языковые, ни, вот барьером не было ни ничто. Поэтому для нас это... Мы с радостью откликнулись, как только Альфия Туфановна позвонила, поэтому единственное, на что бы хотела обратить внимание, если это возможно, потому что есть русскоязычная категория зрителей, мы работаем для них, русский текст. Но очень бы хотелось, чтобы до них тоже мы донесли и творчество Тукая, да, и, кстати, это мероприятие было, знаете, хорошим продолжением в рамках празднования юбилея Тукая, как раз на здании нашего театра, который раньше был купеческим собранием, русским клубом, потом восточным клубом Шерек-клуба, где первое прочтение Кисекбаша как раз и состоялось. И вот, а уже, скажем, такой сам контент содержательный вот и был в виде этого проекта. Это замечательно, здорово. То есть не только памятную доску поставили, но и как-то зазвучала вот эта поэзия на сцене театра. Вот, вот чынлап әйтәм, что просто вот сердце радовалось этому. Төрле илләрдән, төрле, Россиянең төрле төбәкләреннән килгән татарларга Тукай шигырьләрен укытып, аларны менә шушылай туплап, чөнки Тукай ул бөтен татар халкыныкы, шуны менә күрсәтергә туган теләктән барлыкка килгән проект. Һәм ул проект үсә барды. Безнең бик төрле яшьтәге, төрле җирдән килгән кешеләр Тукай шигырьләрен укыдылар. Мин әйтәм, Казанда була торып, Казанда ничә профессиональ театр бар, профессиональ артистларга Тукай шигырьләрен укытмасак шушы проект кысаларында, ул безнең тарафтан, ну, юньсезлек булыр иде. Әйе, шуңа күрә без бу эшне башлап җибәрдек Камал театры артистлары белән. Миңа ул театр ничектер якынрак инде, әни дә шунда эшләгәчтен. Без менә Кырлайга барып, Кушлавычка барып, искиткеч матур роликлар яздырдык Камал театры артистлары белән. Һәм, әлбәттә инде, башка театрлар белән дә эшләргә кирәк дип, Тукайның 130 еллыгы вакытында мин үзем катнаштым шул ТЮЗның бинасындагы шул такта ачылу тантанасына. Һәм баш эшләп китте инде. ТЮЗ, яшьләр тамашачысы, яшь тамашачы театры. Мәйтәм, безнең бит татар яшь тамашачы театры да бар. Бәлки, менә шушы ике театрны шушылай кушып, татар театры шигырен сөйләп, рус театры площадкасын, мәйданчыгын тәкъдим итеп, һәм менә шушындый проект барлыкка килде. Ринат Хәсәнович Аюп белән сөйләшкәндә, ул аны эшләгәч, эшләгәч, инде шундый бер мини-спектакль кебек эшләргә кирәк дигән идея туды. Безгә ди, анда ди музыка кирәк булачак. Шуннан соң без менә Рөстәмгә мөрәҗәгать итеп, ул да безне хуплап каршы алды шушы идеяне. Менә шушылай күмәк булып, менә шушындый матур бер эш барып чыкты. Инде менә Ходай бирсә, безнең егетләр Марсель белән Рафис эшне алып баралар монтажлау өчен. Менә тиз арада башта инде Бөтендөнья татар конгрессы сайтында. Ул роликны карап булачак. Ә иннән соң инде менә безнең менә Данис Фанисович ул безнең Бөтендөнья татар конгрессы рәисенең беренче урынбасары. Ул үзен бик тыйнак кына үз исемен әйтмәде. Шуңа мин әйтеп китим. Менә булачак съезд вакытында шушы дискны без съезд делегатларына һәм кунакларына тапшырсак, ул искиткеч зур бүләк булыр дип өметләнәбез. Һәм ул шулай булачак та. Сүз сиңа. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә менә яшьләр театрына ТЮЗ дип әйтәбез. Аннан соң Кариев исемендәге театрга, Мирас ансамбленә һәм гомумән иң зур рәхмәтем все-таки хәзер теге мактап бу Бөтендөнья татар конгрессының җитәкчелегенә ни өчен? Чөнки без менә әйттек инде иҗат төркем дип, әйеме? Һәр иҗат кешедә анда ниндидер идея туып тора. Әгәр идеяне хуплап алучы, ярдәм итүче, үстерүче булмаса, бөтен идеяң синең башыңда гына кала. Аңлагансыздыр. Һәм менә моны инде без башлаганда, мин беренче менә Гөлназ Фердинандовна йөгереп керәм дә, Гөлназ, безнең шундый идея бар. Әйдә, давай эшлибез. Һәм менә шул безнең башта балаларга багышланган булып үсте, Бәхетле балачак дигән конкурстан башланып китте. Бөтен ил күләмендә, бу Россия төбәкләрен, чит илләрдән, Татарстаннан безнең где-то 700-800 якын бала катнашты. Аның тагы бер сәбәбе бар, Тукай шигырьләре китапта бар. Чит төбәктәге балалар, чит төбәктәге татарлар безнең китапны укыйлар, әмма ишетеп белмиләр, ул шигырьне ничек укырга. Һәм менә бу диск чыкса, алда берсе, әйме, алар дискка карап, мәсәлән, бу шигырь ничек укыла. Ничек ул яңгырый. Ничек яңгырый. Һәм аның кайбер бала укып, визуально белсә, әйме, икенче бала бәлки аның тавышыннан ишетеп үз ненә, җанына, йөрәгенә, күңеленә якын итеп ала. Мастер-класс була инде бу. Мастер-класс кебек. Һәм һәрхәлдә безнең менә бу бар эшләр дә Тукайның иҗаты да ул ничектер китапта гына калырга тиеш түгел, кулдан кулга йөреп, теге ишетелеп, һәркемгә таралырга тиеш. Һәм бәлки, кем белә, бу мондый проектлар дәүләт тарафыннан да якланып, ярдәм булып, менә шулай зур итеп үсеп китерләр. Тән ярасы сызласа да туктый, җан ярасы һич тә җөйләнми. Сөйгәнеңне белер өчен кирәк, Сөйгән ярың бәгырь кисәгең. Шунысыз тормыш җөйләнми. Дөнья тулган сөю гыйшык белән, Акыш күгәрчен дә эзли барын һәм табалар алар бер-берләрен һәм татыйлар мәхәббәтнең барын. Мин сөйгәнемне таба алмыйм. Минзифа. Ой. Минзифа. Әйдә, уз. Кер әйдүк. Керергә әлеме, Минзифа? Кер инде, кер әйдә. Кергән икән шул инде, кергән. Минзифа, нидер югалттың ахры, Минзифа. Ни? Әй, шул. Нәрсәгә чыкканымны да онытканмын инде. Әй. Онытканмын. Минзифа, мин һаман шул ни инде? Иске сүз сөйләргә киләм инде, Минзифа. Беләм, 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 күңелең моңа риза. Ә акылың каршы килә дигәндәй, Минзифа. Әбүбәкер, ни? Булды инде, ярар. Минзифа. Минзифа. Мин дә ялгыз. Мин дә ялгыз. Утыр, Минзифа. Әнкәй бер үлеп ялгыз итте. Гарип апам бар иде, ул да ташлап китте, Минзифа. Димләп тә карадылар. Бөтен тол хатынны, ирдән аерылган хатынны миңа димләп тордылар. Берсе дә риза булмады, Минзифа. Берсе дә риза булмады. Авыру әнкәй, гарип апам, андый йортка кем килен булып төшсен? Шулай. Берсе миңа күченеп килегез, ә сезнекеләрнең хәлләрен белештергәләп торырбыз дигән иде. Риза булмадым, Минзифа. Гарип апамны, әнкәмне ташлап йортка керсәм, халык ни әйтер, дидем, Минзифа. Әнкәмне дә, апамны да җирләдем. Мизифа, хәзер инде япа-ялгыз калдым, Мизифа. Әлдә, Мизифа, әлдә син бар, Мизифа. Теге җырдагы кебек. Әлдә син бар әле бәхетемә, әлдә син бар әле дөньяда. Күзләремә бер каравың җитә, барлык кайгыларым югала. Әлдә син бар әле бәхетемә, әлдә син бар әле дөньяда. Син, Минзифа, безнең авылга күченеп килгәч, минем ничек шатланганны белсәң, Минзифа, мин бәхетлеләрнең бәхетлесе идем, Минзифа, бәхетлеләрнең бәхетлесе идем, Минзифа. Зифа, ләкин син дә таш бәгырьле булып чыктың, Мизифа. Ялгызлыктан алмашынасың кебек, Мизифа, ялгызлыктан алмашынасың кебек, Мизифа. Әбу Бәкер. Нәрсә, нәрсә, Мизифа? Ни? Беләсеңме? Синең синең язмыш минеке белән бер инде. Шулайдыр. Менә мин дә. Синең сыман гел ялгыз. Хәтта гаиләдә дә. Әткәй белән әнкәй дә миңа ятим балага караган сыман итеп карыйлар иде. Сеңлем Дилфүзә клубларга барганда, мин үзе белән иярткәндә, безнең янга килергә егетләр кыенсыналар иде. Соңыннан әткәй белән әнкәй дә, нәрсә калган сиңа анда, йөрмә, дип әрлиләр иде. Мин кайтып җылый идем. Ә үзем хыяллана идем. Эх, мин әйтәм. Очрасын иде миңа да. Үзем сыман ямьсез генә. Тыйнак кына бер адәм дип хыяллана торган идем. Мизифа, Мизифа, менә мин бит инде ул. Үзем юаш, үзем җебегән. Менә мин бит инде ул, Минзифа. Үзем, әле җитмәсә аксак та Минзифа. Менә мин бит инде ул, Минзифа. Җаным. Әбүбәкер. Минзифа. Син. Соңрак очрадың шул. Соң. Соңрак. Соңрак. Соң, соң түгел, Минзифа. Бернинди соң түгел, Минзифа, соң түгел. Соң түгел, Минзифа, соң түгел. Соңрак. Миргаяннан алданрак булсын иде бу аңлашу. Мизифа, бар бит дөньяда кабахәт кешеләр, Мизифа, бар бит, ә? Юк, Әбүбәкер, юк, юк. Юк. Беркем дә гаепле түгел, мин үзем шулай теләдем. Үзем шулай планлаштырдым. Монда беркем дә гаепле түгел. Минзифа, яшь бит инде син. Мин дә карт түгел. 45 самый җегет чак диләр әле, Минзифа. Минзифа, Минзифа. Минзифа. Әбүбәкер. Көтәргә кирәк. Көтәргә. Көтәргә кирәк. Сабыр итәргә кирәк. Сабыр итәргә. Шулай кирәк. Сабыр итәбез инде, сабыр итмей кая барасың син? Сабыр итәбез инде. Инде хәничә 15 ел китте, ха сабыр итә итә. Зифа. Шулай кирәк, Әбүбәкер. Итәбез, Зифа. Сабыр итәргә. Сабыр итик. Сабыр итик икән, итик, Зифа. Тагын бер 10 15 Мизифа, тагын бер 50 ел көтәргә дә риза, Мизифа. Тик юк кына дип әйтмә, ярыймы, Мизифа? 50 ел көтәргә дә риза, Мизифа. Ярыймы? Җир яшәрмәс, гөл ачылмас, төшми яңгыр тамчысы. Кайдан алсын шигыре шагыйрь, булмаса илһамчысы? Бер гүзәлдән кайсы шагыйрь әйтегез рухланмаган? Байронның, Лермонтовыңмы, Пушкиныңмы, кайсысы? Файдасыз бер ит кисәгеннән гыйбарәттер йөрәк, Парә-парә кисмәсә гыйшык, мәхәббәт кайчысы. Тешләренең гәүһәреннән кабызып алдым менә мин бу шигыре. Әйтсәгез лә, энҗедән ким кай төше? Бу татар шагыйрьләрен мөмкиндер артка калдыру, Алга сөрсен, гашыйкый анчак, мәхәббәт камчысы. Һич хуҗалыкны кабул итмәм бөтен дөньяга мин, Булмага мөмкин гыйшык, мәхәббәт ялчысы. Әмма ләззәтле дә соң, яшерен газап, яшерен яну Бар микән, белмим, моның миннән бүтән аңлаучысы. Һич хуҗалыкны кабул итмәм бөтен дөньяга мин, Булмага мөмкин гыйшык, мәхәббәт ялчысы. Барча әхраре мәхәббәт миннән улда, Зан итәм, кайда Фәрхад берлә Мәҗнүн, Мин аларның таңчысы.